детектив жанрында иҗат итүче бердәнбер Түбән Камылы. Минем бөтен язылган әйберләрем үземнән уйлап табылган. Фәрит Имамов укучыларга нинди китап тәкъдим итә? Йонның кадере бетмәгән. Менә оршып ясау өчен кәүсәсе нык каты булган агач кулланыла. Шәңгәлче авылында борынгы йолаларны үтәп яшиләр. Татарлар тормышындагы мөһим вакыйгалар белән таныштыруны дәвам итәбез. МТР каналында яңалыклар программасы студиядә Рөстәм Асадуллин. Хәерле кич. Ул детектив жанрында иҗат итүче бердәнбер Түбән Камылы Фәрит Имамов китап укучыларга Күләгә исемле романын тәкъдим итте. Түбән Камылылар китапны зур кызыксыну белән кабул итәләр. Чыннан да, авторның сюжеты мавыктыргыч кына түгел, сабак та бирә. Моның шулай булуына безнең төшерү төркеме инанды. Белмим, кай җирең белән таңылыйсаңдар. Гыйльман Исаттай сөт шиләген алып, сукрана-сукрана, абзар кура тирәсенә чыгып китә. Әлеге өзек дөньяның кеме юк юмористкалар җыентыгыннан алынган, авторы Фәрит Имамов. Бүген Кулгали исемендәге милли китапханәдә журналист язучы белән очрашу узды. Ул залда утыручыларга Күләгә романын тәкъдим итте. Укып чыктым, бик ошады язу алымы, аның анда ничек сүзләр байлыгы, татар халкының бетха сүзләре, күп сүзләре онытылып бара. Менә иске сүзләрне кабат яңартып, укучыны таныштырырга кирәк. Шуның өчен менә ул аны бик яхшы куллана. Фәрит Имамов, ул инде танылган язучы. Чыннан да эше бит әле җаваплы булуына карамастан, әле шушылай вакыт табып иҗат итәменә. Аңа инде киләчәктә дә иҗади уңышлар телим. Фәрит Имамов 24 яшендә иҗат итә башлый. Бүген ул 3 китап авторы. Түбән Камылы төрле жанрда иҗат итә. Фантастик, маҗаралы хикәяләрдән алып, детектив романга кадәр. Әйтергә кирәк, Фәрит Имамов җинаятьләр турында язучы, бердәнбер Түбән Камылы. Минем бөтен язылган әйберләрем үземнән уйлап табылган, тормыштан эпизодлар гына алынган инде. Кайбер өлешләрен анда үземнең кешеләр белән аралашканда, сөйләшкәндә, алардан ишеткәннәрдән, яисә күргәннәрдән алынган, ә чынлыкта сюжет үзе һәм барлык геройлар да минем тарафтан уйлап табылган. Фәрит Имамовның бу Күләгә дигән әсәре бик ошады миңа, чөнки анда кеше күләгәсе астында яшеренеп, яшәргә карар кылган Марат образы бирелә. Андый кеше күләгә асасында яшәп булмаячагын ул аннары аңлый. Аңлаганнан соң инде үз хәленә кайта. Авторның иҗат җимешләре моның белән генә чикләнми. Язучы белдерүенчә, аның тагын 4-5 китабы инде басмага әзер. Фәрит Имамовның әсәрләре белән шәһәребез китапханәләрендә танышырга була. Гүлия Нигматуллина, Ренат Харасов, НТР яңалыклар. Шәңгәлче авылы үзешчәннәре халкыбызның борынгы йолаларының берсе Орчык бәйрәмен сәхнәләштерәләр. Йола уенны алар сәхнәдә генә үтәсәләр дә, авылда сарык асрап, уйык баш бияллей бәйләүчеләр шактый икән. Авыл үзешчәннәре Орчык өмәсен безнең төшерү төркеме дә күрсәтәләр. Татар халкының күп кенә йолаларына хас булганча Орчык өмәсе дә күмәкләшеп башкарыла. Ярдәмгә туганнар да, күршеләр дә килә. Ә хуҗа кеше аларга күп итеп йон әзерләп куя. Орчык өмәсен үткәргәннәр көз көне беренче кар төшкәч шул вакытка инде сарыкларның йоннарын ала торган идек инде без. Менә мин бала чагымнан хәтерлим, җәй азакларында сарыкның йонын ала идек без. Чөнки кышка сарык инде үзенең йонын булдырырга тиеш. Мәсәлән, бирең авыртса, аяң чишсә, сызласа, сарык җонын бәйләп куйсаң, икенче көнне җиңелрәк була бит инде. Орчык өмәсе йоласының кагыйдәләрен шәңгәлче халкы яхшы белә, чөнки элек-электән авылның һәрбер хуҗалыгында 5-6 сарык асраганнар. Йонны теттерергә Чаллы башы авылына йөрсәләр дә, орчык каба ясаучылар үзләрендә булган. Менә орчык ясау өчен кәүсәсе нык каты булган агач кулланыла. Бабайларыбыз орчыкны кипкән юкәдән ясаганнар. Ә без инде каен агачыннан ясадык үзебезнекен. Без
Күңел ашулар уйыннар ұршық үмәсінің ойырылғысыз үліші. Ұршық тәгіретішілі уйыны еңі оқтырғышы. Шәңгәлшіде бүгін де сорық осыраушылар шоқтай, шуңа да мәдәниет юрты қызметкерлері ұршық өмесін бірер хужалықта өткерген етлілер. Рушнеси Батова, Евгений Лызаев, НТР еңолықлары. Без бәхетлі, без шағырлі, без туқайлы халық мәңгіге деп есімленген 24-ші телевизион викторина сұраулары білен тоныштыруына дәвам етебіз. Иқтибарызға шыраттағы берім. 2015 елда Ғалымжан Вәлиев «Татар халық ижаты», Анастасия Усачева «Күңілім сірләрі», Нурзия Мирхазова «Уяну», Гүлшат Султангулова «Уйланулар ағышы», Рейна Сиддықованың «Үлішіме» деген «Күмішім» китаплары басылып шықты. Сұрау, Ғабдулла Тоқайға бағышланған шиғыр, проза әсәрләрі бар ма бұл китапларда? Бұлса, есімлерін язығыз. Жауаплар 21 апрельге қадар Ғабдулла Тоқай есіміндегі өзі китапханада қабыл етілі. Әхәзір Татар дүниесі Рубик сімінен тоншыра вақыт. Үшінші апрель күні Татар тілі һәм әдәбияты бойынша дүния күләм контроль эш узачақ. И туған тіл, и матур тіл исемле контроль эш Тоқайның туына 130 ел тулу уңайынан үткәрелә. Бөтін дүния онлайн контроль эштә һәр кем катнаша ала. Моның өчен tattest.ru сайтына кереп теркәлергә кирәк. Биремнәр берничә сораудан тора. Алар татар телен белү дәрәҗәсен тикшереп карау мөмкинлеген бирә. Башкортстанда яшәүче татарларның милли мәдәни мөхтәрияте конференциясы уза. Башкарылган эшләргә тукталып чыгыш ясаучылар, ике оккыш, Тукай моңнары, татар гаиләсе һәм башка чараларны атыйлар. Күп кенә татарлар Уфада Тукайга һәйкәл ачуларын тели. Башкортстан татарларының мөхтәрияте рәисе итеп Кабат Римма Үтәшева сайлана. Бүгенгә менә шулар, мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Кичләрегез хәерле үтсен. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 12 апрель көне Түбән Камада болытлы һава көтелә. Көндез температура 10, төнлә 4 градуска кадәр җылы булачак. Атмосфера басымы Төркмеш баганасының 752 миллиметрын тәшкил итә. Аның чагыштырмача дымлылыгы 80%. Җил төньяк көнчыгыштан секундына 3 метрга кадәр.